рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссалату вәссәламу аля сәййидина Мухәммәд вә аля алихи вә сахбихи әҗмәгыйн. Галәмнәребезне юктан бар кылып, безләрне үзенең киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһы Сүбхәнәһү вә Хак Тәгаләгә барча мактауларыбыз, хәмед-сәнәләребез булса иде. Һәм дә шушы галәмнәргә рәхмәт итеп җибәрелмеш Аллаһ Тәгаләнең хак Рәсүле, безнең сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәден Мостафа, салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан догаларыбыз, сәламнәребез, салаватларыбыз ирешсә иде, иншаллаһ. Инде Аллаһ Раббым шушы кичләребезне мөбарәк кылса иде, шушы инде вәгазь кичәләреннән булып, бер зикер кичәләреннән булып, инде Аллаһ Тәгалә турында Гыйлемнәребез, шушы динебез турында гыйлемнәребез артып, инде тәкъвалыкларыбыз артып, инде Аллаһның рәхмәтенә ирешергә насыйп булса иде, иншаллаһ. Инде Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Вә галәйкүм әссәләм вә рахматуллаһи. Әлхәмдүлилләһ, менә җәмәгать инде күрәбез, инде Аллаһның нигъмәтләрендә яшибез. Инде шушы Аллаһның нигъмәтләрен Коръәндә дә Аллаһ Раббыбыз әйтте. Аллаһның нигъмәтләрен санарга уйласагыз, диде, санап бетерә алмассыз, диде. Инде чынлыкта инде Аллаһның нигъмәтләре бихисап, инде аны санап бетереп булмый икән чынлыкта. Инде үзебезгә карыйбыз икән яки әйләнә-тирәбезгә карыйбыз икән, Аллаһ Тәгаләнең инде күп-күп нигъмәтләрен инде табарбыз икән. Һәм шушы нигъмәтләрнең берсе инде ул менә шушы һидаять. Һидаять, туры юл. Һәм инде туры юлны Аллаһ Тәгалә безгә үзенең пигамбәрләре аша ирештерде. Үзенең пигамбәрләре шушы атабыз Адәм галәйһиссәламнән алып, соңгы пигамбәр, инде сөекле пигамбәребез Мөхәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләм белән шушы шушы нигъмәт, инде пигамбәрлек нигъмәте инде тәмам кылынды. Менә шушы нигъмәт дигәндә, инде пәйгамбәребез галәйһиссәламнең бер хәдисе бар, әйтә, Гыйлем ияләре, ди, пәйгамбәрләрнең варислары. Гыйлем ияләре, пәйгамбәрләрнең варислары. Ягъни, кеше гыйлем алу юлына баскан икән, инде шушы ачып Коръән укырга өйрәнә икән, яки инде ниндидер пәйгамбәребезнең хәдисен ачып укый икән, өйрәнә икән, яки Коръән тәфсирләрен өйрәнә икән, Яки ниндидер фикһ китабын, яки ниндидер тәҗвид фәнен, Коръән гыйлеменә ирешергә тырыша икән, бу инде шушы пигамбәрнең мирасына, пигамбәрнең мирасын үзләштерүче була икән. Әйе. Һәм инде пигамбәребез әйтте, пигамбәрләр үзләреннән соң байлык калдырмады, ди. Байлык, ягъни алтын, көмеш калдырмады, вәләкин калдырдылар, диде, Шушы гыйлем. Вәләкин калдырдылар гыйлем. Менә шушы гыйлемне алу белән инде без Пәйгамбәребез галәйһиссәламнең дә мирасын алган булабыз икән. Әйе, бер вакыт инде Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм инде шушы Мәдинәдә яшәде. Инде аның мирасы инде шушы хәтта Мәдинәдә һәр кеше инде Пәйгамбәребез турында белә иде ул вакытта. Хәтта шушы Пәйгамбәрнең мәчетенең һәр ташына Пәйгамбәрнең эзе салынган иде. Һәрбер, һәрбер Үлән, һәрбер агач, һәрбер нәрсә инде пәйгамбәрнең бер өлешен үзендә саклаган иде. Кешеләр генә түгел хәтта. Һәм шушы вакытта пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм шушы дөньядан киткәннән соң, инде Әбу Хурайра, шушы пәйгамбәргә иң якын булган сәхабә. Инде Әбу Хөрәйра шушы яшьтән ислам динендә булып, пәйгамбәребезнең мирасын өйрәнгән, шушы аның хәдисләрен тыңлаган сәхабә. Әйе. Инде ул үзе турында әйтәдер ие, Ничек син шуның хәтле күп хәдисләр тапшыра алдың пәйгамбәребездән, дигәч, ул әйтәдер ие, Мин бер стакан сөт һәм бер телем ипи ашыйдыр ием һәм пәйгамбәрнең, галәйһиссәламнең, ишек төбендә утырадыр ием. Пәйгамбәребез галәйһиссәлам өеннән чыкканнан соң, Әбу Һурайра аның артыннан ияреп китеп, инде аннан ишеткән хәдисләрне соңыннан кешеләргә тапшырып, шушы күп-күп хәдисләр тапшыручы буларак билгеле булды. Һәм шушы Әбу Һурайра кешеләрне күрде. Базарга барды, кешеләрне күрде. Кешеләр инде дөнья кәсеп итәләр, сәүдә итәләр, тырышалар. Һәм шул ук вакытта Әбу Һурайра әйтте, Әй, Кешеләр, сез пигамбәрнең мирасыннан да коры калмагыз. Пигамбәрнең мирасын да үзегезгә алырга онытмагыз, диде. Шушы дөнья белән, сәүдә белән генә алданып, пигамбәрнең мирасыннан ерак булмагыз, дип инде шушы кешеләргә мөрәҗәгать иткәч, теге кешеләр сорадылар, Әй, Абу Һурайра, ә пигамбәрнең мирасы кайда соң? Кайдан табып була аны, дигәч, Ул әйтте, Менә Аллаһ илчесенең мәчете, шушы мәчеткә барыгыз, һәм шунда инде сез пәйгамбәрнең мирасыннан үз өлешегезне табырсыз, дигәч, инде бу кешеләр, инде сөенә-сөенә, инде шушы мәчеткә юнәлделәр һәм мәчеткә керделәр. Һәм инде мәчеткә алар шушы вакытта гына кермиләр и, әлбәттә, алар бүтән вакытта да керәләр и, әмма Әбу Һурайраның шушы сүзе аларны ничектер тәэсирләндерде, пигамбәрнең мирасы, пигамбәр галәйһиссәламнән ниндидер бер өлешне алып калу. Менә Болгарга барсак, анда күрәбез шулай ук, пигамбәребез галәйһиссәламнең бер сакал бөртегеме, чәч бөртегеме бер колбага салып, аны куйганнар, ничектер якын шушы пигамбәрнең бер кисәге шушында тора дип инде без аны Тегеләй итеп тә карыйбыз, шулай болай итеп тә инде үзебездә менә ничектер күңелгә якын нәрсә. Һәм инде шушы кешеләр керделәр мәчеткә, күрделәр, кемдер инде намаз укыйдыр янда. Шул ук вакытта кемдер инде Коръән укып утырадыр ие. Кемнәрдер шушылай безнең төсле җыелып инде берсе сөйли, башкалары вәгазь тыңлап утыручылар да бар иде анда. Инде кемнәрдер инде берсе хәдис сөйләп, икенчесе шуны исендә калдырып утыручылар да бар иде. Һәм инде шушыларны күрделәр һәм инде кире мәчеттән чыгып Абу Һурайраның янына килеп баскач инде әйтте, Таптыгызмы пигамбәрнең мирасын, үзе, үз өлешегезне алырга омтылдыгызмы? дигәч инде болар әйттеләр, Ә кайда соң ул пигамбәрнең мирасы? Нинди була соң ул пигамбәрнең мирасы? дигәч инде пигамбәр Абу Һурайра әйтте, Сез күрдегезме намаз укыган кешеләрне? Ә күрдек, намаз укучылар бар иде анда. Күрдегезме Коръән укыган кешеләрне? Күрдек, Коръән укучылар да бар иде. Күрдегезме зикердә утыручы кешеләрне? Әйе, зикер дә кылып утыралар иде анда. Күрдегезме вәгазь сөйләгән кешеләрне, Аллаһның динен өйрәнгән кешеләрне? Күрдек, андыйлары да бар иде, диделәр. Менә шушы була инде ул пәйгамбәрнең мирасы, диде. Чөнки пәйгамбәребез галәйһиссәлам өйрәткән эшләр, намаз укырга пәйгамбәребез өйрәтте. Саллу кәмә раәйтүмү усалли. Мин ничек намаз укысам, сез дә шулай намаз укыгыз, диде дә пәйгамбәребез галәйһиссәлам кешеләр каршына басып намазны өйрәтте. Башка кешеләр карап тордылар, пәйгамбәребез басты, басканда шул сүрәләрне укыды. Аннан соң бөгелде, аннан соң сәҗдәсен кылды, дип, шушылай инде шушыны өйрәнделәр. Зикерне пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм өйрәтте, Коръән укырга да пәйгамбәребез өйрәтте һәм инде хәдисләрен дә тапшырып калды. Менә бу инде пәйгамбәребез галәйһиссәламнең мирасы икән. Пәйгамбәребез галәйһиссәламнең мирасыннан менә бүген инде бер хәдискә, пәйгамбәребезнең мирасыннан бер хәдискә тукталып китәсе килә. Бу хәдисне шулай ук инде Әбу Һурайра радыяллаһу ганһу дигән сәхабә, исемле сәхабә, бөек сәхабәләрдән булган, Шушы тапшыра һәм әйтә, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм бер вакыт әйтте, ди, Кем миннән киңәшләр, миннән насыйхәтләр алырга тели, шуны үзе исендә калдырып, үзе гамәлгә кертеп һәм башка кешеләргә өйрәтергә тели, дип сорады, ди. Шунда Әбу Һурайра әйтә, Әй Аллаһның Рәсүле, мин шушы эшкә алыныйм әле, дип, мин үземнең Ризалыкны бирдем, ди. Мин, ди, иң беренчеләрдән булып шушы пәйгамбәребезнең сүзләрен үземдә ишетеп каласым килде, дип әйтә. Һәм инде пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм шушында инде кайбер киңәшләрен биргән. Беренчесе инде ул, Аллаһ харам кылган нәрсәләрдән саклан, иң күп гыйбадәт кылучы булырсың, ди. Аллаһ Тәгалә тыйган, харам кылган нәрсәләрдән саклан, син Иң күп гыйбадәт кылучы булырсың, диде. Менә бу инде Пәйгамбәребез галәйһиссәламнең беренче киңәше. Икенчесе, Аллаһ биргән нәрсәләрдән канәгать бул. Аллаһ биргән нәрсәләрдән канәгать бул, син, ди, иң бай кеше булырсың. Аллаһ Тәгалә нәрсә бирде, нинди ризык белән ризыкландырды, шуннан риза бул, һәм син иң бай кеше булырсың. Һәм инде өченче киңәшен әйтте, күршеңә яхшылык эшлә, иманлы булырсың. Күршеңә яхшылык эшлә, мөэмин булырсың, иманлы булырсың, дип инде әйтте. Һәм инде дүртенче киңәше булды, үзең өчен теләгәнне башкаларга да телә. Үзеңә нәрсә телисең, башка кешеләргә дә шуны телә, менә син мөселман булырсың. Һәм инде соңгы киңәше булды, күп көлергә гадәтләнмә, чөнки күп көлү калебне үтерә, диде. Чөнки күп көлү калебне үтерә. Менә шушы пәйгамбәребез галәйһиссәламнең инде кыска гына, әмма инде киң мәгънәгә булган менә шушы киңәшләрен инде Аңлап китәргә тырышсак, җәмәгать, инде менә шушы беренчесен әйтте, Аллаһ Тәгалә Аллаһ Тәгалә тыйган нәрсәләрдән саклан, иң күп гыйбадәт кылучы булырсың, диде. Инде Аллаһ Тәгалә тыйган эшләр бар. Аллаһ Тәгалә аны харам кылган, ачыктан-ачык әйткән. Инде әле без мәдрәсәләрне укып кайткан елларны теге буш ботлары диедерик бит инде, тавык ботлары бар инде кибетләрдә. Теге американский тавык ботлары шулай бит инде. Шуннан кайсыбер кешеләр аны шул катырган тактасы белән алып кайтып инде ашыйлар иде. Бу бит хәләл түгел дигәч, ничек инде хәләл булмасын, ул бит тавык ите дип инде шушындый сүз белән әйтәләр. Менә бу әле ничә ел гына менә, ничә ел гына. Менә әлхәмдүлилләһ, бүгенге көндә инде беркем дә тавык итенең дә хәләл булганын, тавык ите үк шулай ук хәләл булмаганы, харам булганы да бар икәнен белдек, әлхәмдүлилләһ. Менә Аллаһ Тәгалә тыйган нәрсәләрдән саклан, иң күп гыйбадәт кылучы булырсың. Чөнки инде Тәгалә тыйган нәрсә, ул җәмәгать инде Аллаһ белән кеше арасына куела торган бер киртә. Кеше инде хәрам ризыкка ияләнә икән яки инде хәрам малны үзләштерә икән, аның белән Аллаһ арасына бер нинди бер койма тотылыр икән, бер пәрдә барлыкка килер һәм аның, дип әйтә пәйгамбәребез, хәтта гыйбадәтләре кабул булмас. Хәтта аның кылган догалары кабул булмас. Монда пәйгамбәребез әйтте, карынга бер тамчы хәрам ризык керсә, карынга бер тамчы хәрам ризык керсә, диде. Һәм инде галимнәрнең әйткән сүзе бар, Әйтәләр, 1000 динар алтын, 1000 динар, динар алтын була инде шулай бит, 1000 динар садака биргәнгә караганда, инде бер сум, бер динар харам малдан саклану яхшырак, диделәр. Ягъни, кеше инде 1000 динар садака бирде, машалла, 1000 динар, 1000 алтын дип сөенергә мөмкин, әмма шул ук вакытта бу хәләл юл белән табылмаган булырга мөмкин. Һәм инде әйтте, шушының хәтле садака биргәнгә караганда, бер динар хәрам малдан саклану яхшырак. Бу инде галимнәребезнең сүзе булды. Һәм инде шулай ук, җәмәгать, инде бу хәдистә күрәбез, инде Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ кушканнарны үтәгез димәде, Аллаһ тыйганнардан сакланыгыз диде. Һәм инде шул ук вакытта хәрам дигәндә шул ук бар, мәсәлән, намаз вакыты җитте, намаз вакытында намаз укымыйбыз икән, бу үзе үк хәрам була. Әйе. Рамазан уразасы җитте, Рамазан уразасы җитте, сау-сәламәт, акылыбыз бар, ураза тотмыйбыз икән, бу шулай ук инде хәрам, бозык гамәлгә кергән булабыз, гөнаһлы гамәлгә кергән булабыз. Инде менә шуңа күрә монда инде шушы нәрсәне Пәйгамбәребез галәйһиссәламнең икенче бер хәдисе дә әйтте, Аллаһ, Аллаһ Тәгалә тыйган нәрсәләрдән сакланыгыз, диде. Аллаһ кушканнарны булдыра алганча үтәгез, диде. Аллаһ Тәгалә тыйганнардан булдыра алганча тыелыгыз дими. Аллаһ Тәгалә тыйган нәрсәләрдән тыелыгыз, ди. Монда инде, юк әле минем инде харам ризыктан тыела алмыйм мин, дип Әйтеп булмый икән. Ә инде Аллаһ Тәгалә кушканнарны булдыра алганча үтәгез, диде. Монда инде булдыра алганча дигәндә, мәсәлән, кемдер намазны басып укый ала, әлхәмдүлилләһ, ул басып укый. Кем инде басып укый алмый, сәҗдәсенә төшә алмый, мәсәлән, ул утырган килеш укыячак. Кем инде утырып та укый алмый, Аллаһ Тәгалә аңа сынау бирде, авыру бирде, ул яткан килеш укыр. Инде кем инде, мәсәлән, сәфәргә чыгып китте яки авырып китте, Рамазанда ураза тотмас, башка вакытта уразасын каза кылыр. Шуның сыман инде менә бу булдыра алганча үтәгез. Инде кемнең акчасы юк, мәсәлән, ул зәкят бирә алмаячак. Кемнең инде мөмкинчелеге юк, ул хаҗ кыла алмаячак. Монда инде булдыра алганча үтәгез дип, менә монда инде әйтте безгә. Һәм инде, җәмәгать, менә шушы Аллаһ Тәгалә тыйган нәрсәләрдән сакланыгыз дигәндә, монда инде без күз алдына китерә инде төрле гөнаһлар, шулай бит инде. Аллаһ Тәгалә тыйган гөнаһлар бар. Коръәндә дә кеше үтермәгез дип әйтә, мәсәлән, кеше үтермәгез яки урлашмагыз дип әйтә. Урлашмагыз. Карак ир, карак хатын дип тә әйтә Аллаһ Тәгалә. Менә яки хәмер, исерткеч эчмәгез дип әйтә. Яки әти-әнине рәнҗетмәгез дип әйтә, яки ятим малын ашамагыз дип әйтә. Менә болар инде бөтенесе Аллаһ Тәгалә безгә инде күрсәткән икән. Һәм инде, җәмәгать, менә кайвакыт инде сораулар туа, кешеләр әйтә, ни өчен инде Аллаһ Тәгалә хәрамны бар кылган соң? Ни өчен Аллаһ Тәгалә хәрамны бар кылган, аны эшләргә ярамагач? Аллаһ Тәгалә хәрамны бар кылмаган булса, без аны эшләмәгән дә булыр иек, дип әйтәләр. Һәм инде Аллаһ Тәгалә иң беренче беләбез менә шушы дөнья тормышын бар кылган һәм ахирәт тормышын бар кылган. Дөнья тормышы һәм ахирәт тормышы, һәм ахирәт тормышында Аллаһ Тәгалә безгә күрс әйтте, ике урын бар дип әйтте. Берсе җәннәтем бар диде, берсе җәһәннәм урыны бар икән Аллаһ Тәгалә. Менә шушыны инде пәйгамбәрләре аша безгә җиткерде һәм шул ук вакытта. Менә шушы харамнарны бар кылуа Аллаһ Тәгалә сыный. Менә кеше инде шушы харамнан саклана икән, ул шуның белән җәннәткә якынайды. Шушы инде харамга керә икән, ул инде шуның белән җәннәттән ерагайды, җәһәннәмгә якынайды. Һәм инде, инде шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дә әйтә, әнә шул Ясин сүрәсендә шайтан турында да әйтә, менә шушы инде шайтанның максаты, менә шушы дөньяда инде шайтанның бар икән җәмәгать кармаклары, менә без дә инде балыкка барабыз икән, инде бәлки балыкчылар да бардыр шулай бит, менә балыкка бара икән, нинди балык тотасыбыз килсә, шушы энәнең башына шушындый җим киертәбез бит инде, шулай бит. Инде кайсысы суалчан ярата, кайсысы шөпшә, хәзер инде балык сата, балык товарлары сата торган кибеткә керсәң, анда ниндидер шундый-шундый инде төрле балыклар ярата торган нәрсәләр саталар. Менә инде шайтан да шушы безнең өйрәнә икән. Нинди җим ярата бу һәм шушы җимне куеп, безгә инде шушы кармагын атып, шушының белән инде әкрен-әкрен ләктереп инде алмакчы була икән. Ләктереп алмакчы була. Менә бу инде харамнар шайтанның бер коралы булып тора. Шайтан шушыларны куллана һәм инде кемдер инде җиңел генә акча ярата, менә ал дип әйтә. Әмма карый бу бит әле минеке түгел. Моны алсам бит әле бу хәләл булмаска мөмкин. Кеше уйланырга тиеш һәм шушы акылы белән бәя биреп, шушы Аллаһ Тәгаләнең куркуы белән шушыңа чик куярга тиеш икән. Һәм менә монда инде Аллаһ Тәгалә Ясин сүрәсендә әйтте, Йә бәни Адәмә, йә бәни Адәмә, әй Адәм балалары. Әй иман кеше, иманлы кешеләр димәде, әй адәм балалары, Адәм галәйһиссәламнән алып, соңгы кешегә хәтле булган кешеләр, лә тәгъбудүш-шәйтан, әллә тәгъбудүш-шәйтан, ягъни шайтанга гыйбадәт кылмагыз. Иннәһү ләкүм гадуун мубин. Дөреслектә, ул сезнең өчен ап-ачык дошман. Ап-ачык дошман. Ап-ачык дошман, ягъни кеше не шайтан менә шушы алдалый икән. Инде без аның дошманлыгын болай сизмибез дә, әмма инде шушы үзенең мәкере аша, үзенең вәсвәсәсе аша кешене инде менә шушы туры юлдан адаштырып, харамга керттереп, инде үзенә гыйбадәт кылу, үзенең юлына кертү максатын куя икән. Әни'будуни һәзә сиратун мустәкыйм. Аллаһ Тәгалә әйтә, Миңа гыйбадәт кылыгыз, менә бу сезнең өчен туры юл булыр. Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылыгыз, менә бу сезнең өчен туры юл булыр, дип инде Аллаһ Тәгалә безгә ачык менә шушы юлны инде күрсәтә икән. Инде хәдиснең икенче өлешенә күчсәк, җәмәгать, хәдиснең икенче өлешендә пәйгамбәребез Мухаммәд галәйһиссаләтү вәссәлам әйтте, Аллаһ Тәгалә биргәннәргә риза бул, бай кеше булырсың. Аллаһ Тәгалә биргәннәргә риза бул, бай кеше булырсың, диде. Һәм инде монда байлыкка омтылу дигәндә инде байлыкка омтылу, монда инде ул кешегә хас сыйфат. Инде бер кеше дә әйтә алмый, Юк, мин менә бүгеннән башлап байлыктан баш тартам, миңа байлык кирәк түгел, миндә андый сыйфат юк, дип инде әйтә алмыйбыз. Кемнең инде аппетиты күпме, шуңа гына бәйләнгән икән. Әйе, шуңа Аллаһ Тәгалә әйтте бит безгә дә, Зүййина линнас хуббуш-шаһават, ягъни кешеләргә зиннәтләнеп күрсәтте шушыларга карата мәхәббәт, диде. Хатын-кызларга, малларга, байлыкларга, хәтта чабып йөри торган атларга, абзарларда булган үгезләргә, бозауларга, менә һәр кемдә нәрсәгә карата инде ярату бар. Монда инде менә шушы инде байлыкка омтылу дигәндә инде кеше менә Аллаһ Тәгалә дә безгә күрсәтә Тәкәсүр сүрәсен. Кыска гына сүрә шулай бит, Тәкәсүр. Әлһәкүмут-тәкәсүр. Әлһәкүмут-тәкәсүр. Ди, бер-берегез белән ярышасыз. Бер-берегез белән ярышасыз арттыруда. Кәфир күп, тәкәсүр арттырушыда ярышасыз. Ә бер кеше өенең түбәсен зурайтып эшләде, күршесе аныкыннан биегрәк итеп эшләргә тырыша. Шулай бит? Инде хатын да әзрәк әйтеп җибәрсә, менә безнең түбә тәбәнәгрәк калды тегесеннән. Инде әле ике ел элек кенә япкан иде, яңадан инде ачып, шушыны күтәртеп ябучылар бар. Инде күрше машинасын алыштырган икән, моныкы тагы. Менә шушылай ярышасыз дип әйтә, әлһәкумут тәкәсүр. Тәкәсүр, инде менә шушы маллар арттырушыда ярышасыз. Хәтта зуртумул мәкабир. Кайчанга хәтле ярышасыз? Кабергә кергәнче. Кабергә кергәнче ярышасыз. Инде җәмәгать менә шушы шушы аятьне галимнәр ике тәфсир биргәннәр. Беренче тәфсирендә әйтелә, менә шушы үлгәнче хәтле ярышасыз. Икенчесендә каберләргә барыгыз, каберләрне зиярат кылыгыз, бәлки әз генә аңлап, шушы дөньяның башка мәгънәсенә төшенерсез, дип әйтә. Ягъни әле исән вакытта да кеше шушы каберләргә барып, зиярат кылып, кара, монда бит менә киткән шулай бит, бөтен булган байлыгы да калган, бөтен нәрсәсе дә калган, әмма инде барыбер шушында барасы дип кеше үзенә тиешле нәтиҗәләр ясап, инде бәлки ди, менә шушыннан сакланыр. Кәллә сәүфә тәгъләмүнә суммә кәллә сәүфә тәгъләмүн. Менә шунда инде сез ди төшенерсез. Менә шунда инде сез белерсез, инде дөнья максаты, дөнья да яшәүнең максаты ул бер-берең белән мал арттырышуда гына ярышу түгел икән. Мал арттыруда гына ярышу түгел икән, хәтта инде җәмәгать бу дөньяда ниндидер байлыкка ирешеп булмаганда да кеше аңларга тиеш, менә әлхәмдүлилләһ Аллаһ Тәгалә миңа иман байлыгы биргән. Әлхәмдүлилләһ, бүгенге көндә миндә иман байлыгы бар. Инде Аллаһ Тәгалә бирмәй икән иман байлыгын, моны берничәтеп уздырып булмас иде. Әйе. Менә кемнеңдер бар икән, мәсәлән, хатыны, әлхәмдүлилләһ, минем хатын бар. Ә кемнеңдер бүгенге көндә менә өйләнер вакыт та җиткән, әмма аның хатыны юк. Хатын-кызның инде ире бар икән, әлхәмдүлилләһ, минем ирем бар бит әле. Ә кемнеңдер әле ире дә юк икән. Менә кемнеңдер баласы бар икән, әлхәмдүлилләһ, минем балалар бар. Ә кемнеңдер инде балалары да юк икән. Менә шушылай инде кемдер инде менә кайвакыт инде берәр җирең авыртып, аяклар сызлап куйса, шулай бит, яки инде билләр авыртып куйса, әлхәмдүлилләһ, минем билләр дә йөри икән бит әле. Ә кемдер әле аякта да йөри алмый икән, андый кешеләр дә бар икән. Шуңа күрә менә бу инде шөкер итү, булганыннан канәгать булу, шул вакытта дип әйтә, син иң бай кеше булырсың дип әйтә. Инде Аллаһ Тәгалә Үзенең хикмәте һәм инде Үзенең Үзендә булган гыйлем белән генә кешеләр арасында малны бүлгән. Инде һәм малны, һәм дәрәҗәне бүлгән. Инде Пәйгамбәребез галәйһиссәлам менә кешеләрне тасфирлады. Кешеләр дип әйтә, дүрт төркемгә керә икән. Кешеләрне гомумән караганда дүрт төркем бар. Һәм инде бер кешегә дип әйтә Аллаһ Тәгалә биргән дөньяда мал һәм биргән гыйлем. Бу кеше дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә аңа биргән мал, байлыгы бар, әмма шул вакытта гыйлеме бар. Һәм ул шушы гыйлеменә нигезләнеп малны тиешле рәвешле таба һәм тиешле рәвешле Тота, харамга керми, нәфесенә иярми һәм шуның белән бу дөньяда да ул бәхетле, инде ахирәткә, иншаллаһ, шушы дөрес яшәве, шушы малын биргән әҗерләре белән, иншаллаһ, инде җәннәтле булыр, дип әйтте. Икенче төр кешеләр бар, диде Пәйгамбәребез галәйһиссәлам, андый кешеләргә Аллаһ Тәгалә бирмәгән, Мал. Мал бирмәгән, аның акчасы, малы юк, әмма шул ук вакытта аның бар гыйлем. Бу кеше дә дөньяда да бәхетле, ахирәттә дә, иншалла, җәннәтле булыр, бәхетле булыр дип әйтте. Ни өчен дигәндә, бу кешенең гыйлем бар һәм ул булган шушы гыйлеменнән канәгать. Димәк, миңа шуның хәтлек кенә ризык. Аллаһ Тәгалә язган, димәк, миңа шунысы хәерле. Артыгын бирсә, мин инде, бәлки, масаеп, тәкәбберләнеп, җиргә катырак басып йөри башлармын. Бәлки инде мин, инде фәкыйрь-мохтаҗларның хакларын да үти алмамдыр. Бәлки инде мин нәфесемә биреп, бирелеп, хәрам юлларга да, хәрам эшләргә дә кереп китәрмен. Чөнки фәкыйрь иде, андый эшләргә бара алмыйдыр ие. Инде баеп китте, инде Алла сакласын, азартлы уеннарга да кереп китүчеләр бар, Алла сакласын, инде зина юлларына кереп китүчеләр бар. Менә шушыннан инде Аллаһ Тәгалә мине саклый икән дип инде кеше сөенергә тиеш икән. Һәм инде аның дөрес караш дип әйтте пәйгамбәребез дә, менә мондый эштә дә хәтта хөсетлек тә юк диде. Бер кеше көнен Аллаһ Тәгалә аңа мал биргән, байлык биргән һәм көнен, төнен шушы малын тиешле рәвешле садакаларын биреп, хакларны үтәп яши, Инде башка кеше карап, Эх, минем дә шушындый малым булса, мин дә шуның сыман шушылай иттереп яшәр идем, дип хөсетләнүче кеше, бу инде ак хөсетлек була икән. Менә шушылай хөршитләнгән кеше, дип әйтә, ахирәттә әҗерен алды, чөнки аның нияте дөрес иде. Әгәр аның малы шушылай булса, Аллаһ Тәгалә ниятенә күрә бирде һәм инде шуның белән Аллаһның әҗеренә иреште. Хәтта менә Муса пәйгамбәр вакытында булды. Муса пәйгамбәр вакытында бер фәкыйрь кеше, малы да юк, акчасы да юк, шул ук вакытта инде ул шушы чүлдән барганда шушындый нияте булды, карады, комнар, Аллаһ Тәгаләнең Бар, бар кылган бит инде. Комны карасаң әле ул алтынга да ошаган, шулай бит? Бу шушындый ният. Әй, Раббым, шушы комнар барчасы алтын булса, барчасы алтын булса, шушыларның бөтенесен синең юлыңда садака итеп таратыр идем, диде. Менә күз алдына китерсәк, шушының хәтле ком, шушының хәтле алтын булса, синең юлыңда Корбан итәр идем, дип инде шушындый ният, нияте, шушындый теләге булды. Һәм инде Муса пәйгамбәргә Аллаһ Тәгалә әйтте, Менә мин шул бәндәмнең садакасын кабул иттем. Менә шул бәндәмнең садакасын кабул иттем. Һәм инде Муса пәйгамбәр гаҗәпләнде, ул бит фәкыйрь кеше, аның бит малы юк, ничек ул садака бирде икән дигәндә, инде менә Аллаһ Тәгалә әйтте, Ул ниятләде һәм мин кабул иттем, диде. Ягъни, ниятенә күрә Аллаһ Тәгалә шушыны садака биргән итеп инде кабул иткән. Менә шуңа күрә, җәмәгать, инде кеше дөрес нияттә була икән, инде бу инде аның үзенә дә бу дөньяда да әҗер булачак, инде ахирәттә дә җәннәт булачак икән, иншаллаһ. Һәм инде өченче төр кешеләрне әйтте. Пәйгамбәребез галәйһиссәлам, Өченче төр кешеләр бар икән шундый, алар, дип әйтә, дөньяда бәхетле. Чөнки Аллаһ Тәгалә аңа мал биргән, күп итеп малы бар, әмма бирмәгән гыйлем. Надан. Надан бай. Һәм инде бу кеше, дип әйтә, менә мин үзем таптым шушы малны, һәм нәфесем кайда тели, шунда тотам. Ничек телим, шулай яшим, ничек телим, шулай эшлим, дип әйтте. Һәм инде ул бу дөньяда бәхетле, диде. Чөнки ул нәрсә теләгәнен, нәфесе теләгәнен эшләде. Теләгәнен эшләде, теләгәнен киде, теләгәнен ашады, теләгәнен эчте. Әмма аның ахирәттәге урыны хәсрәт булыр. Дөньяның менә шушы бөтен эшләгәнен түләячәк икән, шушыны җавап бирәчәк икән. Һәм инде дүртенче төр кешеләрне әйтте. Аллаһ Тәгалә аңа бирмәгән, диде, байлык та һәм бирмәгән гыйлем дә. Надан, фәкыйрь. Бу кешенең дөньяда хәсрәт. Дөньяда хәсрәт, чөнки күрә бай кеше теге бозык байны күрә. Минем дә байлыгым булса, мин дә шуның төсе зинага барып кайтыр идем. Мин дә шуның төсе азартлы уйнар уйнар идем. Мин дә шуның төсе кыйммәтле хәмерләр алып эчер идем, дип әйтә. Аның кыйммәтле хәмер дә эчә алмый. Һәм шушы ниятенә күрә бу дөньяда хәсрәтләнеп йөри. Теге яхшы машина белән узып китте, харам минеке юк, мин фәкыйрь дип яши, мескен булып яши. Һәм ахирәттә тагы хәсрәт булачак диде. Чөнки ул нияте дөрес түгел, нияте теге байга ашау, кемгә ашарга теләдегез, шулар белән бергә буласыз дип әйтте пәйгамбәребез. Менә шуңа күрә җәмәгать инде кеше дөрес нияттә булырга тиеш икән. Инде Аллаһ Тәгалә биргән икән байлык, әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер итәргә. Инде байлыклар шуның хәтле юк икән, инде Аллаһ Тәгалә миңа шуның хәтлесе хәерледер дип, инде сабыр итәргә һәм инде Аллаһның әҗерен өмет итәргә икән. Чөнки инде әйтелә, җәннәт турында һәм җәһәннәм турында, инде дөньяда яшәгәндә ди, Иң яхшы шартларда яшәгән, иң бай булган кеше инде иң бай кеше җәһәннәмгә бер минутка керсә, дип әйтә, җәһәннәмгә бер минутка керде. Һәм шуннан соң сорадылар, ди, ничек булды синең дөньядагы тормышың дигәч, менә шушы бөтен рәхәт тормышын онытыр икән. Бер нәрсә булмады минем, дип әйтер икән. Инде дөньяда ди иң фәкыйрь, иң түбән дәрәҗәдә яшәгән кешене җәннәткә эләгеп, җәннәткә бер минутка керткәч, син дөньяда нинди шартларда яшәдең, нинди түбән дәрәҗәдә яшәдеңме дип сорагач, юк, мин бик яхшы шартларда яшәдем, дип әйтер икән. Шуңа күрә, җәмәгать, менә монда инде Аллаһ Тәгалә шушыны каплый икән. Бу дөньяда фәкыйрь булып яшәде, ахирәттә җәннәте белән түли. Инде бу дөньяда инде шушы нәфесенә бирелде, инде аны тегендә җәһәннәм белән, Алла сакласын, инде тигезли икән. Инде Риза Фәхретдиннең әйткән сүзе бар. Риза Фәхретдин хәзрәтләренең Аллаһ Тәгалә бүлеп биргән өлешкә риза булу, әлбәттә, зур байлык, ди. Канәгатьлек, бетмәс байлык. Юк, юк дип зарланып, сукранып йөрүчеләр берәр әгъзаларына яки гаилә эчендә кешеләргә бәла-каза килсә, шул вакытта үзләренең күпме нигъмәт эчендә булып та кадерен белмәгәннәрен таныйлар вә үзләренең элек зарланып йөргәннәренә үкенәләр, дип әйтә. Менә бу инде Риза Фәхретдиннең әйткән сүзе. Монда инде менә элеккеге хәлдә җәмәгать шул ук булган. Бүгенге көндә генә зарлану күп, дип әйтә алмыйбыз, элеккеге халыкларда да инде шул ук булган икән. Һәм инде хәтта әйтелә, кешегә инде менә шушы дөньядагы тормышы инде нәфес дип әйтә кешедә, һәрберебездә нәфес дигән әйбер бар. Кешенең нәфесе инде аның туймый. Кешенең нәфесе туймый. Инде хәтта дип әйтә, дөньяның яртысын бүлеп биргәндә дә ул Ул төнне дә тыныч йокламас иде. Дөнья, ярты дөнья синеке дигәндә дә ул тыныч йокламас иде, икенче яртысы кемдә микән дип. Чөнки инде кешенең нәфес туймый. Һәм инде җирнең бөтенесен тапшырганда да, мә, сиңа булсын бу дип әйтеп, ул әйтер икән, ә ай кемдә микән? Ай кемнеке микән? дип инде шушында да нәфес инде ризалашмас икән. Һәм инде Пәйгамбәребез галәйһиссәламнең догалары бар. Пәйгамбәребез галәйһиссәлам инде, әлбәттә, дога кылган, Аллаһуммә инни әгузу бикә минәл факри вә мин газабил кабр. Әй Аллаһ, әй Раббым, мине сакла, мин сиңа сыгынамын фәкыйрьлектән һәм кабер газабыннан. Менә инде фәкыйрьлек дөньяда шулай бит, кабер газабы инде барзахи тормышта, ахирәт тормышының башында дип әйтик. Менә пәйгамбәребез инде шушындый инде догалар да кылган. Инде пәйгамбәребез галәйһиссәламнең башка догалары да бар. Аллаһуммә инни әсьәлүкә Аллаһуммә инни әсьәлүкәл гыйнә. Я Раббым, мин синнән сорыйм байлык, дип әйтә. Һәм инде Пәйгамбәребез галәйһиссәлам әйтә, Әй Раббым, мине түбән дәрәҗәгә төшерүче фәкыйрьлектән сакла. Чөнки фәкыйрь булсаң, кулны сузып йөрисең. Пәйгамбәребез дә әйтте, Өстәге бирүче кул яхшырак астагы алган кулга караганда, диде. Менә бу түбән дәрәҗәгә төшә торган фәкыйрьлектән сакла, диде. Һәм инде әйтте, Мине чиктән ашыра торган, бозыклыкка илтә торган, нәфес артына ияртә торган байлыктан да сакла. Чиктән ашыра торган байлыктан да сакла, дип инде Пәйгамбәребез галәйһиссәлам инде әйтте. Һәм инде Аллаһ Тәгалә дә әйтте, Вә лә ин шәкәртум лә әзидәннәкүм вә лә ин кәфәртум иннә газәби ләшәдид. Ягъни, Миңа шөкер итегез. Аллаһ Раббыбыз әйтте, миңа шөкер итегез, шөкер итегез, менә әлхәмдүлилләһ, минем инде аяк-кулларым сау-сәламәт, сәламәтлегем бар, байлыгым бар, әлхәмдүлилләһ, шөкер итегез, һәм мин сезгә, ди, арттырырмын, арттырырмын. Вә лә ин кәфәртум, әгәр, ди, көферлек кылсагыз, газабым каты булыр, диде. Көферлек кылсагыз, газабым каты булыр, дип әйтте. Һәм инде менә, җәмәгать, инде Пәйгамбәребез галәйһиссәламнең бер хәдисен искә алып китәм шушында. Пәйгамбәребез галәйһиссәлам әйтте, Кояш чыккан һәр көнне адәм баласы һәр буын саен садака бирсен, диде. Һәр буын саен садака бирсен, дип әйтте. Һәм инде анда санап китте садака төрләрен. Мәсәлән, зикер итү, Сөбханалла, Әлхәмдүлилләһ, Аллаһу әкбәр, Лә иләһә илляллаһ, зикер итү. Ике кеше арасын килештерүне дә искә алды. Яки кемгәдер нәрсәнедер каядыр илтеп кую, мәсәлән, машинасы юк, илтеп кую яки, мәсәлән, нәрсәләрен төяшергә булышу, менә болар бөтенесе садака, диде. Һәм шушы хәдиснең ахырын әйтәсе килә. Шушы хәдиснең ахырын бар дип әйтте. Шундый намаз, бу инде шөкер намазы дип тә әйтәләр. Менә бу духа намазы. Духа намазы, аяк, куллар, менә шу буыннар сәламәт. Әлхәмдүлилләһ, менә шушы духа намазын уку. Бу инде кояш чыгып күтәрелгәннән алып, зәвал вакытына хәтле укыла торган 2, 8, 12 рикәгатькә хәтле укыла торган намаз дип әйтте. Менә бу инде кешенең Шөкер йөзеннән, әлхәмдүлилләһ, саулыгым бар, сәламәтлегем бар, дип Аллаһка шөкер йөзеннән. Һәм Пәйгамбәребез әйтте, әгәр көн саен шушы намазны укып барсагыз, һәр буыныгыз саен садака биргән сыман әҗерне алырсыз, диде. Һәм җәмәгать инде хәдиснең өченче өлеше Пәйгамбәребез галәйһиссәламнең сүзләренә нәтиҗә, Күршеңә карата яхшы мөнәсәбәтле бул, иманлы булырсың. Менә инде һәр кешенең инде күршесе бар. Инде ул уң як күрше бар, сул як күрше бар, каршы як күрше бар. Инде менә шушы күршегә яхшы мөнәсәбәтле булу. Инде әле менә бер кеше янына кергәч, шулай дип зарланып торды. Менә ди, каршы як күршеләрне ди, инде күчеп, шушы Кукмарага күчеп 2 ел яшибез ди, каршы як күршеләрне 2 елга бер тапкыр да күргән юк ди. Һәм, ди, чыгып, күрешкәндә дә, ди, хәтта сәламгә җавап бирә алмыйлар, дип әйтә. Сәламгә җавап бирә алмыйлар. Менә күршелек. Менә бу күршелек инде, җәмәгать, ким дигәндә сәлам бирү һәм сәламгә җавап кайтару. Бу иң киме инде, иң киме. Әй. Бүгенге көндә инде күбрәк озынрак коймалар тотарга тырышабыз, шулай бит, күршеләр карап тормасыннар. Ике метр, ике метрдан артыграк коймалар тотарга тырышабыз. Менә бу инде күрше хаклары инде бүгенге көндә шушы һәр кеше инде үзенең территориясенә кереп бикләнә дә, яңа башка кешеләр кагылмый дигән шушындый принцип белән яшибез инде, Алла сакласын. Бу инде кешеләрнең арасы ерагая һәм инде шуның белән инде Аллаһ Тәгаләдән дә ерагаябыз килеп чыга. Һәм инде пәйгамбәребезнең шул сүзе бар, күрше хакы, Аллаһ хакы. Бу инде пәйгамбәребездән килгән сүз, ягъни күршенең хакын үтәү белән хакын да үтәгән булабыз икән. Һәм инде пәйгамбәребезнең хәдисе, Мән кәнә юъмину биллаһи вәл яумил ахир, фәлйукрим җараху. Менә бу пәйгамбәребезнең хәдисе. Әйтте, Мән кәнә юъмину биллаһ. Кем ди Аллаһка ышанса, Вәл яумил ахир, һәм ахирәт көненә ышанса, кыямәт көненә, кыямәт көненнән соң буласы җәннәткә, җәһәннәмгә, кабер газабына ышанса, яки кабер нигъмәтенә ышанса, диде, күршесенә яхшы мөнәсәбәтле булсын. Менә монда шушы иман белән күршегә яхшы мөнәсәбәтне пәйгамбәребез бәйләп куйган. Иманыбыз бар икән, Күрше белән яхшы мөнәсәбәтле булу кирәк икән, җәмәгать. Хәтта инде менә әйтәләр, аш пешерсәң, ди, менә элекке бар иде ул, элек безнең дә бар иде теге. Хәзер инде пешкән әйберләрне өйдә пешермибез, шулай бит инде. Хәзер пешергән җирдән барып сатып алабыз. Инде өйдә элек коймак пешерсәк тә, ниндидер кабартмалар пешерсәк тә, инде бер тәлинкә тоттырып, әни бар, күршеләргә кертеп чык әле, алар да без чәй эчкәндә алар да бер чәй эчсеннәр әле, дип, менә шушы ни бар иде, ниндидер шушындый бәйләнеш бар иде дип әйтимме инде. Бүгенге көндә инде үзебез дә пешермибез шулай бит инде, пешергәнне каяндыр сатып алабыз һәм инде бу ниндидер яхшы гореф-гадәт иде. Менә аш пешерсәң, ди, шуларны күбрәк ит, шулпаңны күбрәк ит, ди. Аш пешерсәң, бу пәйгамбәребезнең хәдисе, аш пешерсәң, шулпаңны күбрәк сал, ди. Шулпа су бит инде ул, шулай бит, күбрәк сал һәм, ди, шуның күршең белән дә, ди, бүлешерсең, дип әйтә. Менә инде хәтта әз генә ризык булса да, шулпасын арттырып, инде хәтта күршегә дә шушындый бер бүлешү турында. Әлбәттә, инде элеккеге тормышлар, җәмәгать, инде бүгенге тормыш белән чагыштырып булмый. Бүген инде, әлхәмдүлилләһ, теге шулпасын арттырмаганда да җитә. Инде пәйгамбәребез заманында инде мондый киң тормышларда яшәмәгәннәр һәм менә бу хәдисне инде безгә бер искәртә икән. Пәйгамбәребез бер кешегә изге кеше бул дип әйтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хәдисе бар. Бер кешегә инде изге кеше бул ди. Һәм инде бу кеше сорый, әй Аллаһның Расуле, ә мин изгелек эшлимме, начарлык эшлимме, мин аны каян белә алам соң, ди. Һәм инде әгәр күршең изгелек, әгәр, ди, күршеңә изгелек кылсаң, ди, син изге кеше булырсың, ди. Ягъни күршеңнән сорасаң, бу изге кешеме? Ул инде әйтә синең нинди изге кеше икәнеңне. Менә бу инде шушының турында инде Пәйгамбәребез галәйһиссәлам әйтә. Һәм инде Риза Фәхретдиннең сүзләрен дә әйтеп китәм. Күрше кирәк яхшы вә кирәк яман усал булсын, ди. Аңа карата яхшы мөгамәләдә булу, күрше хакы бар дип аның яманлыкларын күрсәтмә күрсә аның яманлыкларын күрсәтүенә күз йому, әлбәттә, иманлы булуның билгесе, дип әйтә. Менә Риза Фәхретдиннең сүзен тагы бер әйтәм, күрше кирәк яхшы вә кирәк яман усал булсын, аңа карата яхшы мөгамәләдә булу, Күрше хакы бар дип аның яманлыгын күрсәтмәү, яманлык күрсәтүләренә күз йому, әлбәттә, иманлы булуның бер билгесе, дип менә бу Риза Фәхретдиннең әйткән сүзе. Һәм инде менә шушы җәмәгать инде теге мин яхшы да, күрше начар дип кенә әйтеп булмый. Инде әйткәнчә, менә шушы һәр кеше инде үзеннән чыгып эш итәргә тиеш икән. Һәм инде менә бу иманның бер билгесе икән. Һәм дүртенчесе, үзең өчен теләгәнне башкаларга да телә һәм син, ди, мөселман булырсың. Үзеңә, үзең өчен теләгәнне башкаларга телә, син мөселман булырсың, ягъни үзебезгә нәрсә телибез соң? Үзебезгә нәрсә телибез? Һәр кеше үзенә тели иң яхшысын, иң хәерлесен, иң иңен инде тели. Һәм инде менә монда үзеңә нәрсә телисең, башка кешеләргә дә шуны телә. Менә бу инде исламның бер билгесе итеп куя. Ягъни мөселман кешесе хәтта инде башка кешегә явызлык теләми. Пәйгамбәребез әйтте, бер мөселман икенче мөселман өчен дога кылганда, ди, аның баш очында фәрештә торыр һәм әйтер, сиңа да шулай булса иде, сиңа да шулай булса, сиңа да шулай булса, дип үзеңә әйләнеп кайта икән. Әмма инде ният булырга тиеш икән менә шушы кешегә. Инде яхшы хәер-догада булу, бу инде менә бу исламның бер билгесе икән. Инде Пәйгамбәребез галәйһиссәлам инде шушы башка халыкларга да хәтта хәерлелек теләве турында инде бер хәдис бар. Пәйгамбәребез галәйһиссәлам шушы Мәдинәдә яшәгән чорда, инде анда яшәделәр яһүдләр дә, башка дин кешеләре менә шушы. Һәм бер вакыт бер яһүдине, үлгән яһүдине күтәреп барганда Пәйгамбәребез хәтта инде басып торды. Басып торды һәм аның күзеннән яшьләр килде. Һәм, Әй Аллаһ Расүле, син ничек елыйсың, бу бит яһүд! Бу бит яһүд! Бу бит безнең дин кешесе түгел! Дигәч, Пәйгамбәребез әйтте, Соң бит мин аның өчен дә пәйгамбәр итеп җибәрелгән идем. Ягъни, мин ничек сезгә пәйгамбәр, мин ул яһүд өчен дә пәйгамбәр. Бәлки мин аңа динне ирештерә алмаганмыдыр дип, менә Пәйгамбәребез галәйһиссәлам шушы башка дин кешесе өчен дә инде менә шушы борчылган. Менә бу инде яхшы теләктә булу, үзеңә теләгәнне башка кешеләргә дә теләү, инде бу инде яхшылык билгесе икән, җәмәгать. Монда инде бигрәк тә менә килеп чыга бүгенге көндә халәтләр, мәсәлән, бар инде шундый ни әҗәтләрне түләмәүчеләр бар, әҗәтләрне. Менә үзенә тели ул, моңа вакытында биргәннәр әҗәткә акча, әмма инде шуны вакытында кайтармый. Кайтармый. Инде менә зарланучылар бар, мәсәлән, әйтә, менә үзенең ди диван алып керделәр, яңа диван алды ди. Ә миңа ди әҗәтен бирми ди. Дивансыз торып була бит инде, әҗәтне түләргә кирәк иң беренче. Менә шуңа күрә инде кеше иң беренче менә үзеңә теләгәнне башка кешеләргә теләү бу инде бик мөһим икән, җәмәгать. Һәм инде бишенчесе, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең соңгы сүзләре, Күп көлергә гадәтләнмә, чөнки күп көлү калебне үтерә, диде. Күп көлү дигәндә, җәмәгать, инде монда нәрсә турында сүз бара дигәндә, Иң беренче калеб турында әйтергә кирәк. Нәрсә ул калеб дигәндә, Пәйгамбәребез галәйһиссәлам әйтте, Кеше тәнендә бер ит кисәге бар. Әгәр ул сәламәт булса, бөтен тән сәламәт булыр, әгәр ул бозылса, бөтен тән дә бозылыр, диде. Дөреслектә ул йөрәк. Ул калеб, диде. Менә шушы кешенең кыла торган гамәлләре шушы калебенә әйләнеп кайта икән. Инде беләбез, Әйтеп, әйтелә менә калеб инде бер савытка тиң, савыт. Савытка инде без аңа сала алабыз берәр нәрсә шулай бит. Менә савыт тора икән, аңа берәр нәрсә салып була. Менә чиста су салабыз икән, чиста су булачак инде аңа. Начар, пычрак нәрсә салабыз икән, анда пычраклык булачак инде. Шулай ук инде менә шушы калеб инде Пәйгамбәребез галәйһиссәлам килгәч тә, менә кешеләрнең инде калебләрендә төрле нәрсәләр иде. Төрле нәрсәләр, кемнекендә потларга табыну, кемнәрнекендәдер менә шушы зина белән тулган иде, шушы гамәлгә ярату хисләре тулган иде. Кемнәрнекедер тулган иде менә шушы урлау, кемнәрнекедер хәтта үзенең баласын ком астына күмү. Шушында салынган, шушыны эшлисе дип, шушының белән яшиләр иде, шушыны дөрес дип саныйлар иде, шушыны аларга итәрә иде калебләре. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм менә шушы килеп, Лә илаһә иллаллаһ, Аллаһ Тәгалә генә илаһ, Аллаһ Тәгаләгә генә гыйбадәт кылыгыз, бу Аллаһ кушканнарны үтәгез, дигәннән соң менә күп кешеләр өчен менә шушы савытны түгеп, Менә монда Лә илаһ иллаллаһ кәлимәсен салу бик авыр булды. Шуңа күрә пәйгамбәрне яратмадылар, аңа карата дошманлык күрсәттеләр. Һәм менә Пәйгамбәребез галәйһиссәлам менә шушы чиста, чиста бер чишмә суы сыман менә шушы хакыйкатьне алып килде. Һәм менә шушының белән кеше күңелен сугарган икән иман белән. Һәм инде менә шушы Пәйгамбәребез дә әйтте бит, Әстагфируллаһ, әстагфируллаһ. Менә шуны күбрәк әйтегез, күңелләрегез чистарыр. Чөнки Пәйгамбәребезнең бер хәдисендә әйтә, кешенең Калебе дип әйтә, менә шундый нәрсә, бер гөнаһ кылган саен аңа тап барлыкка килә һәм инде гөнаһлар кылган саен таплар арта дип әйтте. Менә шушы истигъфар кылып, намазлар укып Аллаһ Тәгалә инде кичерә икән. Аллаһ Тәгалә кичерә. Менә инде җомга көннәре җитә шулай бит. Менә җомга көннәрендә дә әйтәбез бит. Пәйгамбәребезгә күбрәк салават әйтергә кирәк дибез инде. Инде истигъфарларны күбрәк кылырга кирәк. Менә шушы иртәнге якларда истигъфарларны күбрәк кылырга кирәк. Менә шушы кеше инде шуның белән инде чистара икән. Менә Аллаһ Тәгалә күпме гөнаһың бар, ике җомга арасында булган гөнаһларыңны кичерәм ди. Мәсәлән, бер кеше безгә 100 мең акча бирде әҗәткә, әйтә, менә шул көнне килсәң минем өйгә, Мәҗлес үткәрәм, мин синең 100 меңеңне кичерәм, дип әйтсә, кайсыбыз бармыйча калыр идек микән? Монда инде күз алдына китерсәк, Аллаһ Тәгалә әйтә, менә сезнең аркагыздагы, шушы янчыгыгыздагы багажыгыз артты, килегез, Гамәлләрегезне, намазларыгызны үтәгез, мин сезнең менә шушы гөнаһларыгызны, әҗәтләрегезне кичеремен, дип, инде Аллаһ Тәгалә безгә менә шундый мөмкинчелекләр тудырган икән, җәмәгать. Менә монда күп көлү турында әйткәндә, менә калеб дигән сүз, менә шушы кеше инде, кешенең шушы калебе, Инде Аллаһ Тәгалә әйтә, Әлә би-зикрилләһи татмаиннул кулуб. Аллаһны зикер итеп, Сөбханаллаһ, Әлхәмдүлилләһ, Аллаһу әкбәр, күңелләр тынычлык тапмасмыни, дип әйтә. Күңелләр тынычлык тапмыймыни, дип әйтә. Менә монда инде зикер белән күңелләр инде тынычлык таба икән, әмма шул ук вакытта Пәйгамбәребез галәйһиссәлам дә кайвакыт көлде. Кайвакыт көлде, хәтта Пәйгамбәребез көлгәндә аның урт тешләре дә күренде дип әйткән хәдисләр бар. Әмма шул ук вакытта Пәйгамбәребез галәйһиссәлам менде Мигъраҗ кичәсенә. Мигъраҗ кичәсе бөек кичә, шушында Аллаһ Тәгалә аны үз хозурына күтәрде. Шушы хәсрәт елыннан соң, хәсрәт елы, Пәйгамбәребез үзенә кадерле булган Әбу Талибны югалтканнан соң, кадерле булган хатыны Хәдичә радыяллаһу ганһаны югалтканнан соң, шушы терәкләрен югалтканнан соң Аллаһ Тәгалә аны шушы Мигъраҗ кичәсенә, Мигъраҗга күтәрде һәм инде шушында Аллаһ Тәгалә күрсәтте җәннәтне. Һәм Пәйгамбәребез әйтәдер и, җәннәттә кеше күзе күрмәгән, хәтта колаклар ишетмәгән, хәтта инде хыялга килмәгән нигъмәтләр әзерләнгән. Әй. Һәм инде җәһәннәмне күрсәтте. Һәм җәһәннәмне пәйгамбәребез шулкадәр куркып, шушы җәһәннәмнән котылу, җәннәткә ирешү юлларын сорап, менә шушы Аллаһ Тәгаләдән намаз белән кайткан төн, менә шушы Мигъраҗ кичәсе. Һәм менә шушыннан кайтканда, пәйгамбәребез галәйһиссәлам кайткач инде, инде шундый сүзләр әйтәдер. Мин күргәннәрне күрсәгез, Әгәр сез мин күргәннәрне күргән булсагыз, сез, ди, әз көлер идегез, әмма күп елар идегез, ди. Әз көлер идегез, күп елар идегез. Менә бу Пәйгамбәребез галәйһиссәлам күп аңлата инде, әгәр без инде үз күзләребез белән җәннәтне күргән булсак һәм үз күзләребез белән җәһәннәмне күргән булсак, бәлки бу дөньяда инде яши дә алмас идек. Яши дә алмас идек. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аны бездән яшергән, әмма инде шушы иман куйган, менә шушы Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәсәк, тыйганнардан тыелып яшәсәк һәм инде пәйгамбәр юлында булсак, пәйгамбәребез галәйһиссәламнең мирасларын өйрәнсәк, инде менә шушы Аллаһның рәхмәте юлында булырбыз икән, иншаллаһ. Әлхәмдүлилләһи Раббил галәмин. Инде һәрбарчабызга Аллаһ Тәгалә насыйп итте шушындый инде бер күркәм мәҗлестә булырга. Әлхәмдүлилләһ, менә шушы Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен ишеттек, пәйгамбәребез Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең хәдисләре ишеттек, әлхәмдүлилләһ. Инде бу безнең иманыбызга, иманыбыз ныгуга бер сәбәп булса, шушы диннең тагы да инде чәчәк атуына, тагы да инде башкаларга да ирешүенә бер сәбәп булса иде, әлхәмдүлилләһ, менә инде рәхмәт әйтәсе килә Илһам хәзрәткә. Менә әлхәмдүлилләһ, шундый бер кыска гына хәдисне инде безләргә.